Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Сезнең белән эфирда мин, Миңназыйм Сәфәров булырмын. Татар теленә түрдән урын биреп, гореф-гадәтләребезне саклап яшәүче гаиләләр белән таныштыруны быел да дәвам итәбез. Ни генә дисәк тә, һәр гаилә үзе бер дәүләт. Ә уртак ватаныбызның зурлыгы һәм төзеклеге нәкъ менә шушы гаиләләрнең ныклыгыннан, какшамаслыгыннан тора. Бүген хезмәттәшем Мөршидә Җиһан җитәкчелегендәге иҗат төркеме Алия һәм Раил Гыймадиевлар гаиләсендәге тормыш кануннары һәм гореф-гадәтләр белән таныштырыр. Шундый матур йолабыз бар бит инде ул татарларда, бит туганнар белән очрашкач, без каз әзерлибез, шулай бит? Әлхәмдүлилләһ. Каз әзерләделәр. Әйдәгез, авыз итик. Вот. Менә хәзер менә шул бәйрәм иттереп ашарга менә шулай иттереп бәйрәм иттереп матур иттереп ашыйбыз. Әссәламегаләйкүм, хөрмәтле тамашачылар! Без бүген иҗат төркемебез белән Чаллыда кунакта. Минем янымда Хәлиуллиннар гаиләсе, аларның балалары, алар да Казаннан кайтты, Алия һәм Раил Гыймадиевлар. Әйдәгез инде, дөресрәк булсын өчен, без өч буынны таныштыру өчен сүзне Алиягә бирик. Алия, рәхим итегез, кемнәр белән утырабыз, исемнәре ничек бу матур кызларның? Иң беренче минем әти-әнием белән таныштырып үтәсем килә. Ул минем әтием, Рөстәм исемле, минем әнием, Гөлфия, минем ирем, Раил һәм минем өч кызым, Сәмия, Сәлмә һәм Яминә. Сөбханалла, шулкадәр матур исемнәр, өч бөртек кыз җәннәткә кертә инде болар сезне, Алла бирсә. Шулай дип әйтәләр бит, кыз бала тәрбияләгән кеше. Менә, Гөлфия ханым, сез үзегез дә кыз бала тәрбияләгәнсез. Хәзерге заманда милли тәрбия бирү, милли рухта тәрбияләү ничегрәк булды сезнең гаиләдә? Нинди үзенчәлекләрегез бар иде? Без Алияне, без бит инде авыл кызлары, шунлыктан Алияне без татар мәктәбенә бирдек укырга. Бик уңышлы укыды. Татар телен өйдә татарча сөйләшсәк тә, урамда русча да сөйләште. Әмма безнең әтиебез һәрвакытта әйтә иде, өйгә кердек икән, балалар татарча сөйләшәбез. Алия, шулай идеме? Шулай иде, әйе, мин дә ул әйберне үземнең гаиләмдә кулланам. Хәзергә хәтлек балаларга өйдә бары тик татарча сөйләшергә әйтәбез, өндибез һәм тырышабыз инде үзебезчә. Яхшы, менә шундый әйтем бар бит, менә бөтен гаилә җыелгач, шакмак өстәлдә түгәрәккә әйләнә, чәй артында күбрәк сөйләшәсең, фикерләр алышасың, көне буе җыелган сүзләр килә, шулай бит? Менә безне тыңлап утыручы Рөстәм әфәндегә шундый сорау бирим әле, менә сез ир кеше, тәҗрибәле ир кеше күзлегеннән нинди киңәшләр әйтә аласыз, Рөстәм абый? Нәрсә әйтәсе килә инде? Балаларны иң беренче өйдә, гаиләдә итеп татар телен өйрәтеп үстерергә кирәк. Урамда ул бүтән телләрне, менә без кызыбызны үстергәндә, гел шул нидән торып, өйдә, мин әйтәм, кызым, өйдә татарча, чиста татарча сөйләшегез. Өйдән чыктыңмы, мәктәптә, анда инде дусларың белән урысчамы, инглизчәме, пожалуйста. Но минем фикерем шундый, әгәр бала өйдә татарча сөйләшсә, ул үз телен онытмаячак. Балаларны туган саен аларның бит балалар бакчасына урнаштырырга кирәк, мәктәп мәсьәләсе килеп баса. Менә ул яктан Казанда яшь гаиләләргә яшәр өчен, милли тәрбия алып бару өчен уңайлыклар бармы? Ничек уйлыйсың? Әлбәттә, Казан инде ул яктан бөтен яклап килгән. Безнең Казаныбызда менә сабыйларга йөртәбез, анда татарча сөйләшәләр, татар мохитен балаларга күбрәк бирәләр. Мәктәпне дә сайладык инде, шундыйракны үзебезнең балалар татар телен дә өйрәнсеннәр, ләкин башка телләрне дә яратабыз, урыс телен дә дөрес иттереп өйрәнсеннәр өчен, матур иттереп сөйләшә белсеннәр өчен, инглиз телен дә әйбәтләп өйрәнсеннәр өчен барлык телләрне яратабыз, үзебезнекен дә, башкаларны да, һәрберсен дә балаларга өйрәтергә тырышабыз инде менә шундый мәктәпләргә биреп. Гаилә бит инде ул үзе бәләкәй Дәүләт. Дәүләт, әйе. Шунлыктан гаиләдә нигезне бала ала икән, тел буенчамы, аш-су буенчамы, ата-анага хөрмәтме, башкаларга хөрмәтме, гаиләнең үзенең һөнәре, үзенең нәсел чылбырлары, шул ук шәҗәрәләр. Гаиләнең тарихын белгән бала ул бөтен яклап тулыландырыла. Бүгенгесе көндә без, әлхәмдүлилләһ, бу юнәлешне бик ныклап эшләдек, шәҗәрәләрне булдырдык, аларның тарихларын өйрәндек. Һәрбер кешедә ике әби, ике бабай бит. Шунлыктан безнең бу яклар барсы да җыелды, тарихларын өйрәндек. Әкренләп балаларга җиткерәбез менә ул, алар кызыксыналар шуның хәтле. Апалар, карагыз, нәрсә анда әби элеп куйды? Нинди матур агачлар. Мин беләм, беләм, бу шәҗәрә. Әйе, кызларым, бу безнең шәҗәрә, бу нәсел агачлары безнең. Менә бусы бабагызныкы, Рөстәм бабагызныкы. Безнең монда 10 буын. Сез кайда икән? Белмим. Безнең Халиуллина, Халиулла бабай нәселеннән китәбез. Менә Халиулла бабай, менә аның балалары, оныклары, оныкчыклары. Ә менә иң өстә карагыз әле, иң өстә менә Рөстәм, Гөлфия, Алия, Раил, Сәмия, Сәлмә, Яминә. Күрәсезме, монда 10 буын безнең. Монда 600 кеше кергән бу шәҗәрәдә безнең. Раил, ничек уйлыйсың, хәзерге балаларны татар теленә өйрәтеп, милли туган телгә өйрәтеп үстерү өчен нидән башларга кирәк? Әлбәттә, беренче чиратта үзең, үзеңнең мохитең, гаиләң, дуслар, алар белән татар телендә аралашасың икән, әлбәттә инде балалар да шушы әйберне күрә, шушы әйберне сеңдерә. Иң беренче әйбер шул. Икенче әйбер инде ул, әлбәттә, барыбер безнең телебез, ничек кенә без әйтсәк тә, ул дин белән бәйле, шулай бит. Диннерәк булган саен ничек тә татар теленә якынрак булабыз. Шуңа күрә дин һәм тел менә аерылгысыз, әйме? Аерылгысыз дип Әхлак, саныйм. Әхлак ягыннан. Сез бит әле Яңа Чишмә районы төбәгеннән. Авылга кайтып йөрү үзе дә бер этәргеч бирә һәм үзеңнең тамырларыңны белеп һәм аннан көч алырга, җирдән көч алып. Менә бу кызларны алып кайтасызмы Зиреклегә? Кайтасыңмы анда авылга? Кемнәр бар соң авылда? Матур әби бар. Матур әби бар. Тагын кем бар? Карт әби. Карт әби бар икән әле сезнең авылда. Хәсән абый бар. Хәсән абый? Менә бит авылга кайтып йөрисе, ул үзенә күрә бер ниндидер көтеп алынган чара бит инде. Бәйрәмнәргә, сабан туйларга кайтасыздыр, милли бәйрәмнәр сезнең гаиләдә еш буламы, Алия? Әйе, әлбәттә, безнең ике яраткан бәйрәмебез бар. Сабан туйга да кайтабыз. Авыл берләштерә инде, туганнар белән шунда очрашабыз, рәхәтләнеп чәй эчәбез, мунча керәбез. Татар халкының шул авыл инде иң туганнарны җыя торган, ниндидер традицияләрне бергә үткәрә торган, бәйрәмнәрне үткәрә торган безнең дә менә шундый авылыбыз, инде ул Зирекле авылы. Мәдәни юнәлештә дә мөмкинлекләр күп, Алия, балаларга сәхнә юлын сайлыйсы килә күбесенең, телевидение йолдызы буласы килә, кечкенәдән аларның шундый үзенчәлеге була кыз баланың. Менә ә сез аларга нинди юнәлешне кечкенәдән сеңдерергә карар кылдыгыз? Мин аларга үзләренә сайларга дип, нинди һөнәр, нинди хобби дигәндәйме, нәрсә яраталар, шул үзләре сайласалар, үзләренә ошаганны эшләсәләр, аларга бик тә рәхәт булыр, бик тә җиңел булыр өйрәнергә дип. Менә безнең Сәлмә шахматный клубка йөри, үзе сайлап алды. Сәмия кызым әле менә рәсемне дә ясый, джиу-джитсуга да әле өйрәнә. Яминә инде безнең сәхнәгә тарттым. Җыр, әйе, шигырьләр сөйләш. Ул аны бик ярата инде. Нәрсәләр белергә, нәрсәләр өйрәндең, Яминә? Җыр бер. Җырларга өйрәндеңме? Нинди җыр җырлап күрсәтәсең соң безгә? Сары яфрак. Шулаймы? Әйдә әле безгә җырлап күрсәт әле. Сары яфрак, сары яфрак җир эзләренә төшә. Әйдә кил матур көз, сап-сары алтын көз. Сине яратабыз, сагынып кетәбез. Болытларда, болытларда алтын көз килеп җитте. Бик матур өйрәнгәнсең. Укытучың өйрәттеме соң, Яминә, сиңа? Үзең өйрәндеңме? Әй, укытучы. Әле сәхнәләрдә чыгыш ясаганың бармы соң? Юк. Тырышасың инде, матур күлмәк тегергә кирәк. Менә синең бит әниең тегүче түгелме соң? Әниең матур күлмәкләр тегеп бирәме сиңа? Алалар миңа. Тегәме, аламы? Ә, менә әйдәгез ул юнәлешне дә. Менә бит гомер-гомергә татар хатын-кызлары чигү, тегү белән шөгыльләнгән. Сезнең инде гомумән бу юнәлештә кул эшләре, теге кулларыгыздан гөлләр тама дип әйтсәк тә була. Бу безнең гаилә эшебез инде. Әнием 15-20 ел элегрәк беренче шундый, ул вакытта бит әле киемнәр дә, озын куллы киемнәр бик әз иде. Шуңа күрә менә башлап җибәрүче әнием иде. Без инде аннары соң ирем белән бергә кавышкач, бу эшне дәвам итәргә булдык. Безгә ул ошады, ошый хәзергә хәтлек. Инде балаларга да мин тегүен текмим, әни тегә, әнидән китте инде ул. Мин күбрәк ул күлмәкләрне ясыйм, фасоннарын уйлап табам. Безнең милли чигешләргә хәзер менә бөтенләй бик күп кеше кызыга, сорый, безгә киләләр, сорап үзләре күрсәтәләр, менә шулайрак булса, менә былайрак булса дип. Милли мирасыбыз, байлыгыбыз, безнең горурлыгыбыз дип әйтик инде, һәм яшьләрне шул юнәлештә тәрбияләүдә бер ысул. Менә бу иң борынгы миндәге булган үзебезнең нәселебезнең силгесе. Сез инде аны үзегездән соң оныкларга, кызыгызга тапшырып каласыз. Менә монда оныклар да уйнап утыра безнең. Кызлар, әбиегезнең мирасы сезгә ошыймы? Әйе, ошый. Без балачакта бик матур менә шулай кунаклар җыйганда, сабан туйларда, шундый вәет бәйрәмнәрендә матурлап караватларны бизәп куя идек инде. Ул шундый яктылык, матурлык. Без апа белән юып, бөтен әйберләр кашагаларны элгәннән соң, шул хәтле карап, хозурланып тора идек. Матур шундый өй әйләнә иде бит инде. Нигә чигешләр белән, челтәрләр белән, суккан идән келәмнәре белән. Гөлфия ханым, сезнең бит әле барысы да өйдә сыеп бетми, шулай бит? Музейыгыз бар дип ишеттек. Әйдәгез, хәзер музейга барабыз. Гөлфия ханымның үзеннән үк күренеп тора, инде балкып тора, үзе теккән күлмәге, яулыгы, үзе ясаган һәм болар ничек ясала. Әйдәгез, музей белән яхшылап, якыннанрак танышыйк әле, Гөлфия ханым. Әйдәгез, сүз сезгә. Без бит инде менә музеебызда борынгы элеккеге кул эшләрен җыйдык. Безнең әниләр, әтиләр, бабайларыбыз, алар бит инде кул эшләрен генә эшләмәгәннәр. Алар колхозда да, хөкүмәттә дә бик тырыш булганнар. Менә минем кайнанамның, кайнатайымның, менә иремнең үзләренең медальләре. Бу бит инде өйдә генә утырганлыкны күрсәтми. Аларның миндә менә кул эшләре, кайнанамныкы, әниемнеке, башкаларныкы кул эшләре дә бар. Алар динне дә тоткан, кул эшләрендә эшләгән һәм хөкүмәттә дә алдынгы сафларда булганнар. Ә без инде нәрсә эшлибез? Без аларны саклап кына түгел, без дә бит үзебезнең тарихыбызда, үзебезнең изебезне калдырырга тиешбез. Шунлыктан инде мин башкаларга да һәрвакытта әйтәм, динне дә тотыйк, һәм үзебезнең телебезне дә саклыйк, гореф-гадәтләребезне дә саклыйк, һәм кул эшләрендә үзебезнең 21 гасырга туры китертереп үзебезнең эшләребезне эшлик дип инде. Һәм менә бер туган абыем минем, Ильяс абый, ул минем рәссам. Хәзер бүгенгесе көндә лаеклы ялда, аның бик күп рәсемнәре бар. Төрле яулыкларга ясады, әлхәмдүлилләһ, төрле ул бизәкләр ясады менә нәкъ миңа. Мин аларны чигешкә чыгарам. Менә бу безнең әниемнең, минем бер үземнең әниемнең челтәре. Бу силге башы. Менә хәзер инде ике туган апама шул силге башын күрсәттем дә, ул миңа менә шундый силге башы ясап бирде. Шундый ук, әйеме? Менә Әйе, бу шул бизәкне саклар өчен дип әйттем инде мин. Әмма силгесен инде үзебезчә заманча туры китертереп, безнеке дә эзебез калырга тиеш дигән юнәлеш белән без аларны башка төрле ясыйбыз. Төрле тамыр белән дә ясыйбыз. Без аның татар бизәкләр, татар төсләрен кертеп тә ясыйбыз. Менә шуның өчен төрле юнәлешләрдә бүгенге көндә эшлибез. Кызларым, әйдәгез мин сезгә сөйләп күрсәтим әле. Үземнең музейда минем нинди хазинәләрем бар икән. Сез әйттегез бит, һәр гаилә ул дәүләт дип. Менә ул дәүләт нык булсын өчен өч буында үзеннән киләчәккә күпер салып калдырырга тиеш. Бу очракта менә сез хәзер ышандырып, субханалла, менә соңгы елда безгә шартлар бар, уку юнәлешендә дә, белем алу юнәлешендә, шул ук милли тәрбия алу юнәлешендә дә шөкер итә аласызмы? Беренчедән дә Аллаһка шөкер бөтен әйбергә, дөреслектә беренчедән тормыш иптәшемә Аллаһ Тәгалә очратканга Аллаһка шөкер, бик яхшы бабаем, әбием, әлхәмдүлилләһ, балаларым. Бүгенге көндә барсы да менә Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер, илебезгә чынлап та үз телебездә сөйләшә алабыз, хәләл ризыклар ашый алабыз, утырып догалар кылабыз, Аллаһка шөкер, намазларыбызны укыйбыз, азаннарыбыз ишетелә, Аллаһка шөкер. Дусларыбыз, мохитебез барыбер, Аллаһка шөкер, теге дингә якын кешеләр. Динебез республикабызда, Аллаһка шөкер, алга таба бара. Барлык бар уку йортлары, Аллаһка шөкер, дини уку йортларыбыз да бар, мәчетләребез дә эшли, Аллаһка шөкер. Барлык яктан һәрбер әйберне уйласаң, әйе, шөкер итәргә генә дөрес әйткәндә. Шөкер итәр өчен әзрәк чагыштырырга кирәк бит инде. Элеккегене, тарихыбызны белсәк һәм бүгенге көнне. Менә мин шул шәҗәрәләрне җыйган вакытта үземнең бабайларның, әбиләрнең тормышларын өйрәндем. Үземнең әтинең әтисе ягыннан бабай 8 бала үстергән һәм дин тыелган вакытта динне саклаган. Базга төшеп намаз укыган. Колхозга кергән, бик бай булганнар, умарталыклар да булган, балалар да күп булганнар, әмма динне калдырмаган. Ничек шөкер итмисең? Без бүгенгесе көндә матур киенә алабыз, Аллаһ кушканча киенә алабыз, рәхәтләнеп үз эшебезне эшли алабыз, хәләл ризыкларны ашый алабыз. Милли үзебезнең илебездә милли горурлык, рәхәтләнеп үзебезнең милләтчә хәзер татарча киенә алабыз. Ул эшләрне эшли алабыз. Бу бит бик зур байлык. Аңлаган кешегә үз телебездә, үз динебездә яшәү бик зур бәхет. Милли мирасыбыз, байлыгыбыз, безнең горурлыгыбыз дип әйтик инде, һәм яшьләрне шул юнәлештә тәрбияләүдә бер ысул. Менә шулай да сез үзегезнең нинди фикерегезне тамашачыларга әйтеп, менә шул юнәлешкә игътибар итәсе иде балалар тәрбияләгәндә дип әйтә аласыз? Минемчә, иң мөһим фикер татар теле турында ул балаларга аңлатырга, татар теле ул ниндидер теге кайдыр почмакта гына аерым гына бер дин түгел икәнлеген. Кайсы нидән әйтәм мин? Чөнки карагыз, без мәсәлән бардык Кытайга, Кытайда уйгурлар, татарча сөйләштек. Казахстанга балалар белән бардык, татарча сөйләштек. Кыргызстанда булдык, татарча сөйләштек. Төркиядә булдык, татар сүзләре. Шулай бит? Балалар шушы әйберне күреп аңлыйлар, кара әле, татар телен белеп тә ничә илдә үзеңнең телеңдә сөйләшеп була икән, аңлап була икән кешеләрне дип уйлыйлар. Һәм менә бу фикерне халыкка җиткерү минемчә шулай бик мөһим әйбер булып тора, бигрәк тә балаларга. Әйе шул, безнең бит телебез иң кулай 14 тел эченә юкка гына кермәгән, шулай бит? Кызлар, кайларга бардыгыз әниләрегез белән? Әле миңа сөйләп күрсәт, кая бардыгыз? Нинди шәһәрләргә, нинди илләргә бардыгыз? Кайсыгыз белә истә калдырды? Әйтәсеңме, һа? Нинди илгә бардыгыз? Казахстан. Казахстанга бардыгыз тагын? Мәдинә. Ә синең истә калмадымы? Без Төркиядә булдык. Менә барсында да татарча сөйләшеп йөрдегез, шулай бит? Без яшь вакытта без әтиләр, әниләр белән теге любой эшне эшләгәндә авылда үстек. Авылда үскәндә балаларны бергә нинди эш булса да бергә шунда кушылып эшли идек без. Менә шуңа күрә хәзерге вакытта мин карыйм, монысын ярамый балаларга эшләтергә, тегесен ярамый эшләтергә дип әйтәләр. Телевидениедә дә шундый имеш, авыр була, авыр булмый. Димәк, хезмәт ул тәрбияли, бер тәрбия чарасы, шулай бит? Менә, хөрмәтле тамашачылар, без сезне бүген Хәлиуллиннар һәм Гыймадиевлар гаиләсе белән таныштырдык. Аларның девизы хезмәт тәрбиясе белән үстерергә кирәк гаиләне һәм әлбәттә инде менә булганына шөкер итеп, булганның кадерен белеп яшәү. Киләчәктә сезгә уңышлар телибез. Бу матур кызлар инде үсеп җитәрләр, Алла бирсә, аларның да уңганлыгын һәм уңышларын күрергә насыйп булсын. Чынлап та, хөрмәтле тамашачылар, барыбызга да шөкер итеп яшәргә язсын. Киләсе очрашуларга кадәр. Менә шундый татар гаиләсе. Барыбызга да шулай туган телем, туган илем дип рухланып яшәргә, Үзебездән соң лаеклы балалар, оныклар калдырырга язса иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.